Bir xonlıqdan әмме тамырларында bir қан акмый. Татар белән монгол геннарында бөтенләй охшашлык юк ди шунбай. Китаннан. Галимнәр шуны ачыклаган. Күп санлы яулар, халык күчеше һәм хәзерге урбанизация татарларның нәселдәнлеген сорау астына куйган. Геннарга география кушылу, синтез барысы да тәэсир иткән ди. Бу факт татарлар Россиядә саны буенча 2нче урында торган милләт булуын исәптә тотып, аеруча кызыксындыра белгечләрне. Бу атнада Алтын Урда тарихын һәм генетикасын өйрәнү белән шөгыльләнгән галимнәр Казанга җыелды. Безнең геннар нәрсә яшерә? Адымнар репортажында. Рюриковичлар белән туган Рафаэль Хакимов генетикасын өйрәнү әнә шундый нәтиҗә биргән. Данлыклы нәсел тамырлары үз чиратында финнарга барып тоташа. Әмма бу әлегә төгәл фактлар түгел. Татарларның кайдан килеп чыгышы кебек сораулар бик күп. Татарда әйме төрле гаплогруппа бар. Менә үз вакытында без аны әйткән идек инде бер шундый теге фикер сыман. Алтын Урда бөтен халыкларны менә теге кайнатып нитеп бетергән бергә кушып име бер халык пайда булган. Нельзя сказать, что это прародины кыпчаков. Татарлар кыпчаклар белән ничек бәйле? Территория һәм геннар бәйлелеге. Томск университеты галиме Владимир Волков кыпчакларның туган җирен һәм миграциясын өйрәнә. Тарихи ватаннары Иртыш буе түгел, әмма анда эзләре бар ди ул. Сукмак югары Иртыш алдына китерә әлегә. Алтын Урда дәүләтенең шикләре киң. Көнбатыш һәм Үзәк Казакстан, Төньяк Кавказ, Дон, Днепр далалары, Кырым. Шушы төрлелек татар канын бутаганда инде. Если взять такие народы, которые имеют более простое происхождение, то есть не золотоордынское, то они будут иметь очень мало разнообразия. То есть несколько субкладов, которые превалируют в этом народе. У татар огромное разнообразие. Это свидетельствует о том, что происхождение этого народа было гораздо более сложное, чем мы представляем. Татарларның генын өйрәнү өчен Идел буенда яшәүче кардәшләрнең 300 үрнәген алганнар Казан университетында. Баштан Буа, димәк Мишар якларын һәм Азнакай үз чиратында Казан татарларын, аннары Алабуга һәм Алексеевск халыкларын өйрәнгәннәр. Канны урбанизация процессы да нык бутаган ди галимнәр. Әйтик, гадәттә нәселдәнлек 1000 елдан соң үзгәрсә, сәнәгать нык үсеш алган территорияларда бу процесс 3-4 тапкыр тизрәк бара. Күп еллар сөйләп йөрделәр бит. Кырым татар аерым, Казан татар аерым дип аерым халык. Һәр күренеп тора, юк аны аерып булмый. Бу территориаль бүленешкә димәк. Территориаль һәм территориаль күренеп тора мондагы. Без беләбез инде менә Әтнә районында да авыллар, Актанышта Кырым татарлары утырган, Гәрәйләр белән күп килгән, моннан күчеп тегендә киткәннәр. Гел шулай аралашып яшәгәннәр һәм ул телдә дә сизелә, менә генетикларда аны күрсәтә. Бөек күчеш Мишар татарлар тарихына да үз шәүләсен төшергән. Аларда фин, хәтта яһуд каны бар ди. Документларда, генетикада күрсәтә. Алар Көнбатыштан килә. Күчеш вакытында тарихи фамилиялары да югалган. Чистай, Аксубай, Башкортстанның Бүздәк районында аеруча нык сизелә бу. Последние исследования показали, что у нас есть пересечение отдельных татар, которых принято называть мишарами, они в деревнях мишарских, с татарами, которые были проверены в исконных территориях, которые называются мишарскими. Это Рязанская область, Мордовия. И мы видим четкое пересечение. То есть вот по ДНК-исследования показывают их общие предки. Бездә Европа каны да бар, Азия халыкларыныкы да, әмма монголныкы юк ди галимнәр. Монгол белән бәйле булмагач, ничек Батухан, ул бит Чингис ханның оныгы, аның үзе куя калгансың ул. Без бит әйтәбез алар монгол дигән. Безнең арада очрамагач бу гаплогруппа теге Батухан да бүтән монгол булып чыкмый. Җавапка караганда сораулар күбрәк, әмма Алтын Урда чырын өйрәнү соңгы елларда гына да шактый нәтиҗә китергән. Казан Кремль территориясендә хәзер 4 ханның кабере бар. Аларны өйрәнү шулай ук зур ачышларга китерер дип өметләнә тарихчылар. Шул исәптән Батый ханның нинди нәселдән булуына җавап бирелер. Тарихны кире язу да бар әле. Лейсан Сабирова, Марат Сәйдгәрәев, Казан телерадиокомпаниясе.